бәхетле сөйнешле вакыйга. Моның белән әлбәттә беркем бәхәсләшә алмас. Әмма ир белән хатын бер-берсен дөрес тотмаса, гаиләдә бәхәсләр туарга мөмкин. Әлеге проблемаларны булдырмас өчен без шушы теманы тапшыруыбызда кузгатабыз. Хозур ТВ телеканалында бәрәкәтле гаилә тапшыруы. Без башлыйбыз. Хатынны үзгәрткәннәр. Роддомга бер хатын алып киттем совсем икенче хатын. Моның сәбәбе ир кешенең инфантил булуында. Чөнки ул әле үзе бала. Ир кешенең йөрәгендә 3 хатын кыз өчен урын бар. Лучше сразу әйтергә, менә хәзер минем кычкырасым килә. Ир кеше уже будет готов. Малай булмады дип хатынны битәрләргә кирәкми. Хатын кыздан тормый ул. Ул элек-электән кергән, генетически уже кергән ул безгә инде. Малай туса 2 тапкыр күбрәк җир биргәннәр, кыз туса әзрәк биргән. 3 яшьтән соң әле ул китә башлый әтигә. Монда ир кеше көннәшә генә түгел, монда кайвакыт хатын көннәшә кыз балага. Тапкан хатын кыз тормыш арбасыннан төшеп калган кебек исәпләнә. Аның бар мәшәкате бала карауда, үй җыештыру. Әмма балай түгел. Яшь әнинең беренче чиратта ул олы ихтирамга лаек зат. Ләкин ситуациянең икенче ягы да бар. Бала тапкач хатын кыз үзгәрә. Аның гормоннары уйный башлый, ул юктан да кабынып китәргә мөмкин. Мондый хәлдә ир-ат төссә, сабырлык кына телибез. Ә түзмәсә инде тавыш чыга. Сабыр төбе сары алтын диләр, шуны онытмыйк. Әлбәттә, киңәш бирү бик уңайлы, ләкин бу сүзләрнең хак икәнлеген исбатлыйк әле. Хатын кыз бала тудырганнан соң, Рәсүлебез алейһиссәлам әйткән, ул үзе менә бала тугач бит инде гөнаһсыз булып туа, шипшиста. Шул туган бала кебек әни дә гөнаһсыз кала, шипшиста. Ну бер әйбер бар. Да, ул чисталыкны саклап калыр. Ул бик авыр. Чөнки беренче 40 көн хатын кыз зур сынауга ия була. Шулай түгелме? Без хәзерге вакытта все-таки физиология ягынан аны галимнәр аңлата, гормоны 5-10 ирләргә кушалар, сабыр итегез. Минем бер дускайның хатыны шулай бала тудыргач беренчесен шалтырата, хәзрәт ди, брат, хатынны үзгәрткәннәр. Роддомга бер хатын алып киттем совсем икенче хатын. Кыяфәт шул ук. Но бит инде үзгәрде ди. Гаҗәеп, теге сабырлыгым бетте ди. Нәрсә эшләргә белмим. Минем хатын бу миндә каян мин белмим инде ул вакытта вообще яшь кеше инде, Минем хатын әйтә, нәрсә булды? Мен әйтәм, шулай дип әйтә. Телефонны бир әле ди. Ни кардаш ди, сабыр ит ди. Бетә ул ди. Бераз сабыр итәргә туры киләчәк, бетәчәк ул. Это гормон. Бу хар абыстайны тыңлаган бит инде. Мулланың хатыны абыстай. Тыңлаган, бу сабыр иткән, рәхмәт җавгары шул 40 көннән соң инде шалтыратып рәхмәт яусын хәзрәт ди. Хатын кире кайтты ди. Но бу мәсьәләдә бу хатынга все можно дигән сүз түгел все-таки. Әлбәттә, без бит инде опять-таки 21-нче гасыр кешеләре, Һәр безнең дөнья кадәр информация, китап, интернет, менә кирле хотлай бер караганчы интернетта, менә шул мәсьәлә үз тиңнән ничек эшләргә. Әгәр дә хатын кыз аңлый икән, что в данный момент минем поведение может быть немножко не соответствующее моему старому поведению, димәк, минем пока физиологические изменения үзгәрешләр бар. Һәм мин аны аңлыйм. Һәм кай вакыт җылысы килә, кай вакыт кычкырасы килә, кай вакыт лучше сразу әйтергә, менә хәзер минем кычкырасым килә. Ир кеше уже будет готов. Все матурым нормально. Тегене әйбер нене тыгып куя да, шутка, конечно. Әмма ләкин никто же не хочет признаваться в своих слабостях. Шулай хатын кыз, ул чиста булып кала бала тудырганнан соң. Әмінә ничек сакларга ул чисталыкны, анда инде бик күп кенә көч кертергә кирәк. Беренче 40 көн хатын кызга мөмкинчелек кадәр осознанный рәвештә яшәргә. Что синең үзгәрешләрең бара,
физиолог үзгәрешләр һәм шул сәбәпле синең кайвакыт җылыйсың килә, көләсең килә, кычкырасың килә һәм синең бәлки бөтен кеше кругом сине аңламый, сиңа ярдәм итми. Әгәр дә ярдәм кирәк икән, сора. Җаным, миңа һәр ярдәмең кирәк. Белмәм инде, әниңнән сора, кайнанайдан, әни, Аллаһ хакы өчен миңа ярдәмегез кирәк. Ул бит, ул атаның баласы, ул дәвәниләрнең, дәвәтиләрнең оныклары. Бөтенесе минемчә инде ул баланы көтеп алган име. Бөтенесе ярдәм итәргә, кулларын сузырга ашкынып торсалар да бик шәп булыр иде. Бу мәсьәлә как раз ирләргә. Ничек ярдәм итәргә? Яңа гаиләдә бала туды. Бала туганнан соң бит инде безнең әти белән әни статусы алына. Безнең ир кеше әти бул статусын ала, хатын кызыбыз әни статусын ала. Хатын кызга бигрәк тә кыен. Бала тапкан чоры гына аның. Анда гормональ үзгәрешләр, һәм инде психофизиканда үзгәрешләр кичерелә, һәм кайбер әниләр безнең депрессиягә бирелә бала тапканнан соң. Гаиләгә яңа кеше, өченче кеше килеп туды. Бу очракта нәрсә эшләргә, ир кешегә нәрсә эшләргә? Бу очракта ир кешегә бигрәк тә игътибарлы булырга кирәк хатынына. Һәм инде аңа булышу таләп ителә. Әгәр дә инде бала туган чорда ир ял ала икән, хатыны белән бергә өйдә утыра икән, бу очракта бик яхшы. Мөмкинчелек булганда шундай. Чөнки хатын-кызга бик авыр чор башлана. Һәм бу бала туганнан соң бит әле безнең кайбер гаиләләрдә тавыш гауга да чыга башлый. Моның сәбәбе ир кешенең инфантиль булуында. Чөнки ул әле үзе бала. Һәм ул үзенең хатынын баласына көнләшә башлый. Ни өчен дигәндә, хатын-кыз күбрәк бит инде ул балага бирә бөтен игътибарын. Бу очракта ир кешенең үсүе кирәк. Чын ир булып, әти булып үсүе кирәк. Аны ничек эшләргә була дигәндә, монда бик күп эшләргә кирәктер миңа калса ират белән. Бәлки аңа теге белгечләргә дә мөрәҗәгать итәргә кирәктер. Бәлки монда әти-әниләр дә уже булышырга кирәктер. Әби-бабайларның дип әйтүем инде. Бала туганнан соң гаиләләрдә әгәр дә яратышу бер-беренә карата яхшы мөнәсәбәт булды икән, бала шул мөнәсәбәтләрне тагында ничектер үстереп җибәрә, якынайта араларын. Була шундай чираклар, ниндидер конфликтлар килеп чыккан була өйләнешкәч инде. Бу чиракта аларның бер-берсенә булган мөнәсәбәтен бала ничектер киеренкеләндереп тә җибәрә. Һәм инде күп кенә гаиләләребез безнең иратлар бигрәк тә гаиләдән китергә мәҗбүр була. Чөнки алар кабул итә алмый баланы. Өченче кеше керде арага. Шулай кабул итәләр ни өчендер. Анда гаиләдәге тәрбия дә кирәк, инде, һәм инде бала туганчы алар моны сөйләшеп, аралашып, киңәшеп куярга тиешләр. Әти белән әни булырга, әзер булырга тиеш ир белән хатын. Бала тапканчы баларның барысында алар сөйләшеп куярган булырга тиеш. Бала туганнан соң ни эшли, кемнең роле нәрсәдә? Кем нәрсә эшләргә тиеш? Алдан киңәшләшмәсәң, әгәр дә әзер түгел икән, бу очракта белгечләр кирәк. Эшләргә белгечләр белән. Я булмаса алда әйткәнемчә инде әти-әни, әби-бабайларның да булышуы кирәк. Мөмкинчелек кадәр төрле ирләр бар, авыр эштә эшләүчеләр дә бар, бик арып кайтучылар да бар. Әмма ләкин минемчә хәзерге вакытта все-таки яңа туган балам минем уллары инде зур кызга 10 яшь, уртачысына 7 яшь, һәр бу кичкенәсе төпчегеп туды име. Менә онысы бигрәк тәмле инде хәзер име. Менә аны алгач дөнья, менә просто дөнья үзгәрә. Аңар караганда һәм минемчә ул аны сизә. Менә иртә белән уяна, төне буе анасын ашап чыккан бит инде ул име. Менә иртән уяна, мин янына килсәм, мине күрү белән елмая. Нигә? Нигә шулай ул? Минемчә, бәлки мин дөресен эшлим. Мин аны белән уйныйм, мин аны белән сөйләшәм. Мин аны кирәклечә алам кулыма. Хатын жал итсен дип, мин аны 6-да да уянып, 5-тә дә уянып, алып чыгып китәм. Ниме? Аны белән чөнки
хәзер белмим, яшьтә бәлки алай да булмаган идер. Хәтерләмим дә хәзер. Әмма хәзерге вакытта ул шуның кадәр рәхәт, мин шуннан жал итәм. Җыкым туймый. Әйе. Има соны тетерика җирисең инде кай вакыт. Има баш авырта, минем җыкым туймаса баш авырта башлый. Әмма ләкин менә шул кызымны алсам, җимешемне. Ул бер елмаеп куйса инде бетте. Бөтен дөнья проблема әллә кай китә. Менә һәрбер әти кешегә насыйп булсын шушы хисләрне сизергә. Һәрбер иргә, ир кешегә бу дөньяда. Менә шушы әти хисен сизергә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Шуны әйтәсем килә, әгәр дә бала туды икән, ир белән хатын күбрәк икесе булырга тиеш бала янында. Әби бабайлар күбрәк кергән саен, ирләрнең җаваплылык хисе кими. Балага карата булган. Чөнки анда әби бабай. Һәм хатын үзенең баласын теге Аллаһка табынган кебек карарга тиеш түгел. Ул бала бу дөньяга үзен тудырды. Без аны шулай кабул итәргә тиеш. Иренә дә бирергә тиеш баланы карарга. Ни өчендер хатын-кызлар ирләргә бирми баланы беренче айларда. Теге әйтәләр бит инде доверять итми дип инде ышанып бетмиләр ирләренә. Менә бу вакытта ышанып баланы тапшырырга кирәк ирләргә дә. Хатын-кызның эше бар икән гаиләдә, ир кеше тотып утырырга мөмкин. Дөрестән дә инде күбрәк бала әнигә бәйле. 3 яшькә кадәр бала әле ул әни белән. Алар энергетик яктан бер-берсенә бәйләнгән. 3 яшьтән соң әле ул китә башлый әтигә. Әтинең дә булышлыгы кирәк, ни өчен дигәндә, хатын-кызның бит әле гаиләдә, тормышта эшләре бар, йортта. Әти тотып утырса, тирбәтеп утырса, я булмаса һавага алып чыгып керсә, бу чиракта инде хатын-кызга да әйбәт була, ул инде бераз гына бушанып ала. Һәм инде теге әйтәләр бит инде депрессиядан чыгарга җиңелрәк. Кызмы, малаймы? Булачак әти-әниләргә бирелүче иң еш сорауларның берсе. Билгеле, сәламәт кенә тусын дип җавап бирәләр, әмма һәрбер әти кеше барыбер малай көтә. Бу инде безнең менталитетме, стереотипме, җәмгыятьнең ялгыш фикереме билгесез. Ләкин шунысын онытмыйк. Һәрбер бала гаиләгә сөенеч алып килү өчен үз ризыгы белән туа. Шундый гаиләләрдә булды безнең кыз бала тудырганнан соң әти кеше ярты ел кроватка янына да килә алмаган. Минемчә бу аның начар әти дигән сүз түгел минемчә хәзерге вакытта. Мин ул вакытта аңламый идем, ничек инде мөмкин бу ул әйбер мөмкин түгел иде миңа. Ничек инде ул алай? Ул бит инде синең кызың. Какая разница, малаймы, кызмы? Понятно, инде һәрбер әти малай телидер. Ә ни өчен тели беләсезме? Чөнки җәмгыять ул фикерне кертә кешеләрнең башларына. Ул элек-электән кергән, генетически уже кергән ул безгә иман. Малай туса 2 тапкыр күбрәк җир биргәннәр, кыз туса әзрәк биргән. Малай кала килен алып кайта, кыз чыгып китә. Ну хәзерге вакытта җәмәгать әйттек бит инде, теге вәгазьләребездә һәр кай вакыт хатын да күбрәк эшли акчаны иргә караганда шумшманда иман. Анардамы соң эш? Малдамы эш? Без баланы мал өчен китерәбезме? Безгә җир бирсен өчен баланы китерәбезме? Да? Ни өчен китерәбез без баланы? Чөнки Рәсүлебез алейхиссалам әйткән: "Минем өммәтем күп булсын, мин кыямәт көндә горурланып торырмын." Күп өммәтем өчен. Демографияны үстерә башлаган Рәсүлебез Мөхәммәд алейхиссалату вассалам. Әйе. Аллаһка шөкер, һәр вакытта безнең түрәләребез ул юлны дәвамлый. Төрле госпрограммалар белән бала китерсеннәр инде. Безгә мөселманнарга җир биш әйтәләр. Бала туса. И не важно, кстати, хәзерге вакытта кызмы, малаймы сиңа икенче бала тудырсаң акча бирәләр, өченче бала тудырсаң җир бирәләр. Без аны өчен гына тудырырга тиешбезме? Юк. Рәсүлебез алейхиссаламның сөннәте дигән безгә. Әйме, баланы китерегез дигән. Шул сабый нигә ул әти ул баланы кабул итә алмаган беренче вакытны? Минемчә, чөнки настолько внушайткәннәр халыкка малай кирәк дип әти кешегә.
Хатта миңа хәзер, ой хәзрәт ишенче кыз тудым. Борчылма, яме, малай да туыр. Җәмәгать менә камерага әйтәм, яме. Мин бер дә борчылмыйм. Мин бик тә шатланам. Җимешем туганга. Малай кирәк булып бит инде ул элеккедән калган ниндидер теге ырым дип әйтим инде мин аны элек бит инде малай туды икән, имана җире биргәннәр бит инде, ниндидер җир пайымы биргәннәр, малайларга гына бирелгән бит инде ул элек. Элеклектән калгандыр инде ул. Гаилә тормышында малай, кыз, аны бәлки айырырга да кирәкмидер. Но малай инде нәсел дәвамчысы булып тора. Нәселнең дәвамчысы булып тора малай. Ну аны бит инде Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән нәрсә. Берәүне дә бер нәрсә дә эшләтеп булмый. Ул бит инде дөньяга килгән кыз булып. Ну бирмәгән малай. Кызын да кабул итә белергә кирәк. Ирләр бит инде безнең күбрәк көтә малайны. Ни өчен дигәндә, аларның горурлыгы дим инде мо. Нәсел дәвамчысы, горурлык, менә минем малаем бар дип, дуслары, иптәшләре арасында сөйләп җиргә. Кайберсе шуның өчен дә инде, кайберсе инде дөрестән дә теге нәсел дәвамчысы, әтигә булышчы бит инде. Хәзердә бит инде безнең бар үзләренең теге эшмәкәрләр арасында инде ул үзләренең эшләрен калдыру малайлар өчен. Ну монда малай булмады дип хатынны битәрләргә кирәкми. Хатын кыздан тормый ул. Малаймы, кызмы, ул шулай яралган. Ул инде өстән шулай килгән. Миңа бөтенсе әйтәм, менә мөселман кешедә бит инде малай булырга тиеш. Мин һәр вакытта әйтәм, җәмәгать давайгыз кайттык кире Пәйгамбәрбез Мөхәммәд алейһиссәламгә. Малайлары тудымы? Туды. Әмма үлеп беттеләр. Сабыйлыкта. Пәйгамбәрбез бик страшный вакытларны, хәлләрне хис итте. Ул үз балаларын күмде. 2 яшьлек баласы үлде аның, малай. Алла сакласын. Аның нәселе бармы хәзерге вакытта Пәйгамбәрбезнең? Җир шарында. Бар. Без аларны беләбез. Аларга сәйидләр дип әйтәләр. Господа. Кемнән киткәннәр алар? Малайданмы? Юк. Фатима анабыздан. Фатима кызыннан китте ул нәсел. Фатима анабызның туды Хасан белән Хусейн, игезәк малайлар, шулардан китте дальше. Но аларны бит инде кемнәр әйтәләр? Аларга Мөхәммәд пәйгамбәрнең нәселеннән дип әйтәләр. Ни өчен? Чөнки Рәсүлебез бик хөрмәткә ия кеше булган. Ул тормышы аның күркәм булган. Менә минем өчен бүгенге көндә, әгәр дә мин үзем күркәм тормышымны уздырсам икән, әгәр дә мин яхшы, хәерле әти булам икән, димәк, минем нәселем дә киселми. Минем кызларым аша нәселем дәвам итә. Һәм киләчәктә, бәлки иншалла рахман, кешеләр дә әйтер, бу кем нәселеннән? Бу Нияз хәзрәтнең нәселеннән дип әйтерләр. Ни өчен? Нинди без булабыз үзебез? Шулаймы? Шушы бик мөһим. Пәйгамбәрбез алейһиссәлам ул әйберне безгә күрсәткән. Ул стереотипларны нишәмә гасыр элек сез уйлап карагыз инде. Ул вакытта кабатланып инде кызларны тере килеш күмгәннәр. Алла сакласын. Хурлык булган шуның кадәриме? Шуңа күрә менә ул стереотип һаман бар. Шуңа күрә ул әти кровати янына килә алмаган. Анда үтергәннәр үз кулы белән аталары. Бу әле цветочки, Аллага шөкер, бу әле юрында гына. Бу әле күңеле белән күтәрә алмый. Менә ул стереотипны алырга кирәк. Бәхетле булып яшәгез. Сезгә беркемдә күмәү шаламый аңа. Инде шундый кешеләр ләксә, елмайыгыз да. Аллага шөкер, рәхмәт яусын киңәшегез өчен. Тагын барыгыз, хәзрәт. Сезгә тагын бала кирәк. Әйе. Ярар, мен әйтәм, онсын инде ничек булса да хатын белән үзебез икебез дә решайтербез инде. Алла бирсә барган, бармаска кай вакыт Аллаһ Тәгалә сорап та тормый. Кирәклесен бирә. Минем бер бабай мәҗлестә бер бабай ләкте. Хәзрәт миндә эш кыз булды. Шулай ишетләр дә инде 3нче кыз туасын ди мине. Хәзрәт улым ди, миндә ди эш кыз булды ди. Эш кыз. Шулай хатын белән утырып бит инде, бөтен кеше бит малай кирәк дип, без дә инде хатын белән давай, бәлки Аллаһ Тәгалә малай бирер дип инде тагын җыентык ди.
Аллах Тәала 2 кыз җибәрде, 2 игезәк кыз туды ди. Миндә 5 кыз булды, хәзрәт ди. Мин иң бәхетле әти ди. Менә шушы кызларым мине күтәреп кенә җирми инде ди. Әти. Яхшы кияүләрем, Аллага шөкер, аныкларым бар ди. Мин бик бәхетле карт ди. Менә Аллах Тәала Гөлшат туташ насип итсен һәм малайлары булган, һәм кызлары булган әти-әниләргә менә шундый бәхеткә ирешергә. Киләчәктә үзең инде бабай булганнан соң, әби булганнан соң, синең оныкларың шауып җиргәндә, Аллага шөкер, мин бәхетле әти һәм бәхетле әни дип әйтерлек балаларыбызны тәрбияләп үстерергә кирәк. Һәм бу мәсьәләдә гәрдә килми икән, бик каты бәрелмәгез дип әйтәсе килә инде. Монда менә шушы әйберләрне ни өчен зак кына сөйләдем, менә шушы әйберләрне аңлагыз. Димәк, шушы стереотиплар тора ичендә. Анларны чыгарырга кирәк. Аны бик тиз чыгарып булмый аны. Һәм любой бераз гына малай булмыйча, менә кызы туды, кызы шауып җири, ярата, нитә, хөрмәтли, бик малай теләгән инде кешедә. Менә 1 яшь тулды, ул сыйпап, кызым, җимешем, алтыным, тәтием дип өфелдәп үстерә инде аны. Менә сорасам кешедән, бу кызымны алмаштырасызмы ха? Нинди әти үз җимешен, кызын, менә шулай өфелдәп яратып, исключение есть всегда. Гөлшат туташ, алар һәр вакытта бар. Без алар турында әйтмибез. Без гади, адекватный, нормальный әти-әниләр турында сүз бара хәзерме? Хәтта ул стереотипы да булган. Әтигә әйтсәң, менә шушы сабыйыңны һәр алмаштырасыңмы? Аңгырайдыгызмы әллә дип әйтә. Андый фикер даже юк. Даже керми. Малай теләсә дә, бирер әле Аллаһ Тәала дип әйтә. Но бу җимешемне беркемгә дә бирмә. Чөнки ул аның баласы, ул аның җимеше. Хатын кызны битәрлиләр, кайбер ирләр. Син малай тапмадың дип. Хатын кыз гаепле түгел монда. Малайның нинди бар да, кызның нинди бар. Бәлки аларны ничек малай икән, малай итеп кабул итәргә, кызын кыз итеп кабул итә белергә кирәктер. Кызның бит аның ире була, аның балалары була. Шуңа күрә бу чиракта ир-атларга кайгырып утырырга кирәкми. Кемдер бөтен рәхәтен күрә кызлардан, кияүләрдән, кемдер малайдан күрә. Монысы инде безнең тәрбиядән тора. Ничек тәрбиялибез балаларыбызны киләчәккә? Балалар безнең киләчәгебез. Ничек тәрбия бирдек? Нәрсә ашаттык диләр бит инде. Теге әйтәләр бит, духовный пища, нәрсә була инде ул? Рухи азык. Нинди рухи азык бирдек балага? Шуны күрәбез инде. Әйтәләр бит. Буш тартмадан әйбер алып булмый. Ул тартмадан әйбер аласың килсә, син әле нәрсә дә булса салырга тиеш. Бала безнең шул буш тартма инде ул. Салдык яхшылыкны, алабыз яхшылыкны. Салдык начарлыкны, алабыз начарлыкны. Без бит сүз белән сөйлибез бер төрле. Гамәлләребез бөтенләй капма каршы. Шуңа күрә бала үскәндә әтигә дә, әнигә дә игътибарлы булырга кирәк. Үзеңнең гамәлләреңә. Берне әйтеп икенчене эшләдеңме? Бала синең гамәлеңне кабатлый. Сүз бер кулактан керде, икенче кулактан чыга. Гамәл. Гамәлләребез дөрес булса гына, безнең киләчәгебез дөрес була. Гаиләдә бала тугач, көнләшү хисе барлыкка килергә мөмкин. Монда олы бала белән яшь туган сабый арасын гына түгел, ир белән хатын мөнәсәбәтләрендә карарга кирәк. Бер-береңә үпкә саклап утырып булмый. Шуңа күрә дә һәр гаилә әгъзасын бу вакыйгага әкренләп әзерләү зарур. Монда ир кеше көнләшә генә түгел, монда кайвакыт хатын көнләшә кыз балага. Мин сезгә әйтәм, әгәр дә кыз бала туса, менә минем бит инде эш кызым. Син бит инде аларны җимешем, тәтием, алтыным, мин бит гел көләм. Беренче вакытларны хатынга нәрсә булса да кирәк булса, олы кызга әйтәдер. Кызым бар әле, тиңнән сора әле. Шәйме? Хатыныңа юк дип әйтәсең әле аны. Но җимешең чауып килсә, алар даже уже нәрсә, хатын-кыз, менә ул кичкенәдән бирле хатын инде ул, хатын-кыз.
Ул шулай килеп, шауып килеп утырадыр иде, әтием дип әйтәдер. Һәм биттән сыйпый дир. Мен әйтәм, кызым, нәрсә кирәк? Всё, хәзер нәрсә телисең, шуны сора. Әйе, ул беләдер, ничек даже эндәшергә. Конечно, хатын-кыз берсе уже хатын көнләшәдер. Әмма ләкин ул бит инде кешелеклек сыйфатлар. Нимә? Үстеңнән эшли башлаганнан соң инде менә бу мәсьәләләрне син аны аңлый башлыйсың. Никахларда егетләргә, кызларга менә киленнәргә гел әйтәдер мин тоже. Ешкына әйтәм, менә белегез, ир кешенең йөрәгендә 3 хатын-кыз өчен урын бар. Беренчесе кем? Әни. Икенчесе хатын. Өченчесе кыз бала. Әлбәттә. Ну, кыз бала урында анда 3, 4, 5, 10 хит күпме балаң тусын, алар бер урында. Бер кыз әйтә никахта, хәзрәт ди теща ди. Юк, мен әйтәм, вот как раз таки тещаны ул хөрмәт итәргә тиеш, әлбәттә. Әмма ләкин инде йөрәккә кирлек дәрәҗәдә ул инде әүлия булырга тиеш. Ул анда теща гына түгел, бөтен кешеләрне шулай яратырга тиеш. Ну, ул айрым бер кешеләр дип әйтик. Ә инде гадәти буенча әни, хатын һәм кыз бала. Менә шушы әйберләрне бераз төшенсәң, аңласаң, һәрбер йөрәк киң ул. Ир кешенең йөрәге киң, ул әйтәм, бердә бер шылма, һәм синең өчен урын бар, һәм әни өчен урын бар, һәм кыз бала өчен урын бар. Һәрберсендә үзенең урыны. Кашан көнләшә башлый? Кашан ир күбрәк игътибарын балага биреп, хатынына бирми башлый. Менә ул әни кашан көнләшә? Әнигә игътибарыңны күрсәтмәсәң, малай буларак. Нәкъ шулай ук хатын-кыз. Әгәр дә хатын көнләшә икән синнән, вернее наоборот, әгәр дә уже монысын аңлаттым, әгәр дә ир көнләшә икән, димәк син күп игътибарлык бирәсең балага, абсолютно бер нәрсә калдырмыйсың иреңә. Әгәр дә син иреңә дә бирәсең кирәклешә, балаңа да бирәсең кирәклешә, ул вакытта гармония була, Алла бирсә. Ә ир кешегә әгәр дә син аны сизә башлыйсың үзең күңелеңдә, что-то менә җитми, да? Җитми. Ну, отслеживайте, ну, сознание же есть, но в осознанном состоянии яшәгез. Әгәр дә син сизәсең икән, кирәкми тавыш чыгарырга, матурым что-то миңа җитеп бетми. Да, миңа кирәк, мин телим. Һәм теләгән әйбереңне әйт. Нәрсәсе бар ул синең хатының? Шулай түгелме? Хатын да шулай, нәрсә телисең иреңнән. Менә нәрсә кирәк, без аны уже сөйләшеп киттек. Игътибар турында, шоймы? Син аны сора. Миңа бераз гына җитеп бетми, бөтен соңлыйм. Аллага шөкер, балабызны яратасың. Әлхәмдүлилләh шөкер. Әмма бераз гына миңа җитеп бетми. Ярар. Всё, бирәсең. Чөнки бала туганнан соң анда, конечно, инде күпчелек игътибарлык китә бу балага. Шуңа күрә психологлар да әйтә, әгәр дә улы бала булса, нәрсә эшләргә? Бу балага күрсәткән кебек буңар күрсәтергә кирәк. Әле әүвәл моңа күрсәтергә кирәк, бу көнләшмәсен. Бу монарда соперник үзенә күрмәсен. Шулай түгелме? Гаиләдә бала тугач, көнләшү дигән нәрсә барлыкка кирәк. Ирнең хатынына булган көнләшүе, бала минем урынны алды дип уйлый ул. Бала үз урынын алды. Бу чиракта ирләргә дөрес фикерләргә кирәк. Бала бер качан да кеше урынын алмый. Әгәр дә әти дөрес позициядә, әни дөрес позициядә булса. Алар баланы бала итеп күрә белсәләр, ир урынына да, хатын урынына да куярга кирәкми баланы. Шуны истә тотырга кирәк. Әти-әниләргә шул киңәш бу чиракта. Тагын безнең гаиләләрдә була өлкән балалар. Өлкән балалар көнләшмәсен өчен әни карынында вакытта ук бала белән сөйләшә башларга кирәк. Менә синең әнең я булмаса сеңнең булачак. Без аны син нинди исем кушар идең, син эшләтер идең дип. Бала туганнан соң иң беренче игътибар әни тарафыннан олы балага булырга тиеш. Кечкенә балага дөрестән дә аңа күбрәк вакыт кирәк, гел әни белән була. Бу чиракта инде әнигә дөрес аңлата белергә кирәк балага. Бар китәле моннан, камачаулап йөрмәле дип куып җибәрсәң, баланың алар фильтрлый белмиләр. Аларның психикасы әле ныгымаган, алар ничек бар шулай кабул итә. Китәле моннан дигән сүзне мине яратмыйлар дигән сүзгә тиң. Мин кирәкми бу гаиләдә хәзер икенче бала туды дигәч, алар көнләшә башлый. Нилектән үзләрен кирәксез итеп саный.
Ул очракта ни әйтергә тиеш? Менә әле ул кечкенә, аңа игътибар күбрәк кирәк, ана шатырга кирәк. Ул бер нәрсәдә үзе эшли белми, әйдә бергәләп эшлибез. Булышсын бала. Ыштанын алып килеп бирсен, пеленкасын алып килеп бирсен, соскасын каптырсын. Аның бер зыяны да юк. Колясканы тирбәтеп торсын, караватын тирбәтсен, карап торсын. Шулай тәрбияләгәндә алар арасында дустана мөнәсәбәт булачак. Ике бала арасында. Менә синең аркада тагын бала җылый башлады, инде тавышланмалы дигән сүзләр күп ишетергә туры килә. Ике әнинең инде. Бу очракта бала нәрсә эшли? Тагын үзен гаепле саный. Мине яратсыннар өчен бала нәрсә генә эшләми бу очракта. Һәм уларның киләчәк гаилә тормышы корганда менә шушылар килеп чыгачак. Ир белән хатын булып, үзләренең баласы туганнан соң. Бу кичкенәдән килгән тәрбия баланың бөтен гомеренә саклана. Мин кирәкми бу тормышта. Һәм ул кешенең игътибарын ничек тә булса яулап алырга, мактау сүзе ишетер өчен үзенә нәрсә генә кулланмый. Менә бу чиракта әти-әниләргә инде бик дөрес юнәлеш алырга кирәк. Әгәр дә бала кечкенәсенә булыша, я булмаса нинди дә булса нәрсә эшләде икән, яхшы. Аны мактарга кирәк. Бу вакытта теге әйтәләр бит инде дөрес уңай нәтиҗә алырга була. Әгәр дә балага игътибар җитмәде икән, ул кычкыра, нәрсәне дә булса ватта, җимерә башлады икән, менә ул шушыны сеңдереп калды һәм шулай барачакты. Шушы очракта гына игътибар бирсәләр, булды инде, җитте инде, исеме белән әйтәләр бит инде баланың. Син нишлисең? Шушы очракта бала үзенең исемен ишетте, миңа игътибар иттеләр ди. Һәм шушы аның кала. Бусы инде тискәре установка диләр инде аны. Һәм инде ул аның еллар буе киләчәк. Ул мәктәптә дә шул була, балалар бакчасында да шул була. Чөнки аңа игътибар җитеп бетми. Игътибарны шулай алырга өйрәнгән инде ул. Я кычкырып ала аланы, я әйбер җимереп ала, я берәрсен җылатып ала. Менә әти-әниләргә икенче бала туганнан соң бик нык игътибар бирергә кирәк өлкән балага. Мактарга кирәк, үзләре арасына кертеп булыштырырга кирәк балага. Кечкенә баланы каратырга кирәк. Син аны җыгасың, син аны хәзер елатасың дип куып җибәрергә ярамый. Бала белән бергә, олы бала белән кечкенә баланың арасын бәйләргә кирәк. Булыштырып бер-берсенә. Әнисәне барбер күз алдында тотып, балага бирергә кирәк баланы. Тирбәтеп торырга, соскасын бирергә, әйберсен уенчыкларын алып килеп бирергә. Беләсезме, ул аны шуның кадәр рәхәтләнеп эшли. Минем үземнең 2 аныкчыгым бар. Берсенә 7 яшь була быел, берсенә 2 яшь була. Менә шулай эшләделәр алар. Аллаһка шөкер. Латифа кичкенә кызым, кичкенә дип өйләнгән инде ул, уртанчы кызым. Ул инде һәр зарланып килде миңа. Мен әйтәм, нәрсә булды? Әти, менә син мине кочаклыйсың ди. Әни мине кочаклый ди. Апа мине кочакламый ди. Апа ди Шакирәне кочаклый ди, кичкенә һәр туган баланы. Үбә ди, кочаклый ди. Ә мине кочакламый ди. Әти-әнидә проблем юк. Сүзендә нәрсә? Ишетәбез без. Бала әти-әнисеннән бөтенсен күрә, кирәклесен. Шуңа күрә ул көнләшми. Мин насыран көнләшәме? Юк. Алар күрәләр. Алар көнләшмиләр. Ә апасыннан көнләшә ни өчен? Чөнки апасы моңар игътибарлык күрсәтә, ә моңар күрсәтми. Шуңа күрә ылысы белән бераз сөйләшеп, җимешем бераз гына инде сеңлегенә дә кочаклап, име сыйпарабрак куйсаң, име әйбәт күркәм булыр иде дип бераз сөйләшеп алдык. Име Алла рәхмәте менә ишетә белегез менә. Балалар алар бөтенсен сөйли. Ишетегез. Бала капризничает, уенчык бирми ни өчен? Чөнки аңар димәк игътибарлык җитми. Шуңар күрсәтегез бөтенсен бирәчәк. Әгәр дә бирми икән, ул хаклы. Ул уенчыкны аңар алынган. Ул ни өчен соң хаклы? Димәк сез икенчерәк сөйләшегез. Бераз гына уйнатмыйсыңмы? Яисә икенче уенчыгыңны бирмисеңме? Сөйләшеп була бит. Алар аңлы, бөтенесе аңлы.
игътибар җитсә балага, ул икенчерәк яши, ул бәхетле бала. Җитми икән безнең әти-әнинең вазифасы ул игътибарлыкны күрсәтер. Хәтта әйтәм бит, әле әти-әни түгел, апасыннан да көнләшер. Яшь бала булган гаиләдә ир-ат ни өчендер эшен бик ярата башлый. Иртәрәк чыгып китә, кичен дә кайтырга бик ашкынып тормый. Таныш хәлме? Ләкин бала карау ул хатын-кызга гына йөкләнгән эшме һәм гомумән ир-ат бала белән үзен ничек тотарга тиеш? Әти кеше бит инде ул баланың яклаучысы, сакчысы, ниндидер крепость. Менә әти кеше шуны аңласа, баласына шуны бирә белергә тиеш әти. Куркырга кирәкми. Баладан да куркырга кирәкми. Баласына үзенең теге әйтәләр бит әле. Ниндидер сакчысы дим инде, яклаучысы. Бөтен теге җил давылдан саклаучы, ул бит инде хатынны да саклый. Сакларга тиеш, белергә тиеш шуны эшләргә. Баланы да саклый белергә тиеш. Өлкән балага да ниндидер бөтен җил давыллардан саклаучы булып. Шул рольдә үзен үстерә алса әти кеше балалар туганнан соң. Миңа калса бу гаиләдә иң теге тәрбияле, итәгатьле, ихтирамлы балалар үсер иде. Күп хадистә Рәсүлебез ничек балаларга карата иде. Һәм ятим балалар, һәм үзенең балалары, һәм оныклары. Рәсүлебез үзенең тормышы белән күрсәтте бит алейхиссалату вассалам. Ничек ул килеп керәдер мәчеткә, җилкәсендә Хасан ва Хусейн утыра торган була оныклары. Ничек алар мәчеткә кирип чабып килгәндә, ул үбеп куя, тота да үбеп куя, кочаклап. Хәтта ул хадистә килә нәрсә? Bir şul гарәбе, бидуин, şul гарәбе утырып, моны күргәннән соң гаҗәпләнә, я Расулаллах, ничек инде бу булай? Ир баланы, ярар әле кыз бала дигән, ир баланы сез үбәсезмени? Без, валлаһи без үпмибез дип әйтә. Пәйгамбәрбез карый да әйтә, эй, Аллаһ Тәгалә синең йөрәгеннән мәрхәмәтне, синең йөрәгеңә мәрхәмәтне бирмәсә, мин инде аннан тыга алмыйм дигән. Бирә алмыйм дигән. Бер нәрсә үзгәртә алмыйм дигән. Ул нәрсәдән әйткән, как говорится, не все кончено, конечно, с тобой дигән кебек, да? Но менә нәрсә дигән, үстеннән эшлә дигән. Ул баланы шаклап алу, сыйпап алу, уйнап алу ул бала белән ул нәрсә? Ул инде синең аңар карата мәрхәмәтең. Һәм дә һич шиксез дә шикләнмим. Рәсүлебез ул балалар белән уйнаган, ул аларны тәрбияләгән, ниме? Ул алардан караган. Ул вакытта памперслар булмаган, конечно, инде, да? Ну, памперсларында булган булса, Алла бирсә, уланы нитеп алмаштырып та бер нәрсәсе юк. Җәмәгать, үз сабыең, үз балаң, ниме? Әгәр дә әти-әни дә менә шушы игътибарлыкны балага күрсәтә икән, олы балалар да игътибарлы була. Әти булай гына торса, балалар күрә. Алар да шулай. Что это мин тоже должен? Бала көтү инде ул бик теге зур шундай вакыйга санала бит инде. Ир-ат әгәр дә әзер икән, әти булырга инде. Ул инде аны көтеп ала, ана карынында вакытта ук әти сөйләшергә тиеш инде бала белән. Баланың әтисе сөйләшкәндә, аның ана карында булганда ук реакциясын күрергә була. Менә шуны хатын-кыз ялмаска кирәктер. Миңа калса, алар бит инде ир белән хатын баланы ана карында вакытта ук яраттыра белергә кирәк баланы. Курсагын бәлки сыпырып алырга кирәктер, бәлки анда сөйләшеп алырга кирәктер. Ирләргә ялмаска кирәк, хатын-кыз күбрәк үзе янына җибәргә кирәк бала белән аралашырга. Ул инде аны туганнан соң ярата. Әлбәттә ярата. Һәм инде ир кешегә күбрәк баланы бирергә кирәк. Туганнан соң баланы тоттырырга кирәк аңа. Курыкмаска кирәк уланы төшереп тә җибәрми, бер нәрсә эшләтми. Чөнки ул аныкы. Һәм инде олы бала белән күбрәк әти булса, тагын да әйбәт. Олы бала, кеше бала белән әти күбрәк булса, балага да ничектер менә әти бит инде ул. Әти кабул итүе бөтенләй дә икенче баланы, теге туганнан соң ук әти үзенчә кабул итә, ир кеше итеп инде. Бала тормышында әти кеше ул беренче ир-ат.
Кыз балага инде ул ир сайлаганда, ир малайга инде ул шәхес булып формалашканда, әти кеше беренче ир. Әни беренче хатын-кыз. Нинди булырга тиеш хатын-кыз, кыз бала шуннан үрнәк алып үсә, ә инде ир бала гаиләдә туды икән, әни инде аның беренче булачак хатыны. Рәсүлебез Мөхәммәд алейхиссалату вәссәлам ул бик игътибарлы иде сабыйларга, хәтта үзенең балаларына гына да түгел, аның янында хезмәт итүче Ибн Мас'уд, Абдулла ибн Мас'уд радиллаһу анһу, ул бит инде Ханафи мазһабының йолдызы булып тора. Анардан китте Ханафи мазһабы дип кабул ителә бөтен дөнья шарында безнең. Элхамдулилlah, без ханафилар дип үзебезне саныйбыз. Димәк, без Абдулла ибн Мас'уд радиллаһу анһуның юлы белән барабыз. Ә инде Абдулла ибн Мас'уд радиллаһу анһу кемнең юлы белән барган? Ул Мөхәммәд алейхиссалату вәссәлам янында 10 ел яшәгән. Барган бер җирендә артыннан барып, анардан өйрәнеп яшәгән. Һәм ул 10 ел дәвре узганнан соң әйткән: "Мин Рәсүлебез алейхиссалам бер тапкыр да авыр сүз ишетмәдем. Нигә булай эшләдең, нигә тигеләй эшләмәдең дигән сүзне дә ишетмәдем." Һәм ул сабыйлар, менә Пәйгамбәрбез янында тәрбияләнгән сабыйлар, аларның исем оценка яхшы булган. Алар нәрсә? Алар ислам динендә менә йолдызлар. Алар ислам диненең галимнәре булып киткәннәр. Алар чөнки аның астында тәрбияләнгән. Ни авыр сүз, ник булай эшләмәдең, тигеләй эшләмәдең, бер упрек та булмаган. Пәйгамбәрбез каршысыннан не было упреков. Вот это вот занижение самооценки и фәлән дигәндә берсе булмаган. Һәм ул сахабалар нәрсә булган? Алар безнең йолдызларыбыз, без аларның артыннан ияреп яшибез, ханафилар. Алла рәхмәт. Менә шуңа күрә, әгәр дә без шундый әти була алсак, Рәсүлебез алейхиссалам кебек, безнең балаларыбыз да шундый була. Безнең дә балалар, алар абсолютно бәхетле, алар рәхәтләнеп яши торган, малаймы, кызмы, эшли торган, алар үзләренә һөнәр табачак, һичшиксез дә. Хәтта современный мөселман балалары менә шушы Пәйгамбәрбез алейхиссалам фикере белән яшәгән булсалар, һәм Хадиша анабыз эшләгән, һәм Гайша анабыз социаль ролен үтәгән. Түгелме соң? Гайша анабыз янына Пәйгамбәрбез үлгәннән соң килеп сораулар биргәннәр. Сахаба беткән штолы анда? Юк. Галимнәр беткән штолы ул вакытта? Юк. Кем янына килгәннәр? Гайша анабыз янына килгәннәр һәм ул нәрсә үтәгән? Социаль бер роль үтәгән. Ул мөселман өммәте өчен файда китергән. Эшләгән бит инде. Подумаешь, зарплата алмаган. Бөтенләй бер акча белән үшәнми бит инде. Әмма вакытын сарыф иткәнме? Сарыф иткән. Кешеләр белән очрашканмы? Очрашкан. Сөйләшкәнме? Сөйләшкән. Сахабалар килеп сорый: "Я Гайша." Димәк, ирләр килеп сораган. Бар китегез моннан, мин сез белән сөйләшмим, сез ирләр фәлән дигән дип түгел. Просто нормальный рамкалар булган. Адекватный. Шулай түгелме? Әле аннан тыш инде күпме анда карасаң, ислам динендә күпме хатын-кызлар бик каты рольләр үтәгән. Социумда җәмгыятьне алга этәреп җибәргәннәр. Бу кире кайтып теге безнең темамызга, хатын-кызга эшләргә ярыймы, ярамыймы? Күп вакытта бар шундый җирләр, кайда хатын-кызсыз да булмый. Аны күп җирдә ирләр үти дә алмый. Үтисиләре килми дә ул эшләрне. Анда хатын-кызлар рәхәтләнеп үти ул эшне, хезмәтне. Менә шундый мәсьәлә, димәк, социаль, менә безнең мәчеттә эшлиләр кызлар инде, да, кияүгә чыкмаган кызлар, алар социальный отделда эшли, благотворительный отделда эшли безнең име. Алар булмаса, бәлки ирләр табылыр иде. Әмма алар кебек үк эшли алар име, ятим балалар белән. Монда бит хатын-кызның икенче бер ягы бар. Анда бит әле Аллаһ Тәала шундый әни хисен бирә хатын-кызга. Һәм ул ятим балалар белән эшләр өчен күпме сабырлык кирәк. Аларның балаларны яратырга кирәк. Гарип булган балалар белән эшләү җиңел эш түгел. Әмма безнең кызлар эшли. Шуңа күрә бу мәсьәләне дә онытмаска кирәк. Һәр бала гаиләгә бәрәкәт алып килә. Шуны аңлап, тоеп, рәхәтен күреп яшәгез. Шушы теләктән бәрәкәтле гаилә тапшыруын тегәллибез. Сезнең белән мин, Гөлшат Мингазизова булдым. Киләсе очрашуларга кадәр.